Башкортостандың халык шагыйре Сафуан Алибаевтың тууына 75 ел тулу уңаеннан Мәҗит Гафурийның мемориаль йорт музеенда күргәзмә эшләй. Әдиптең тормыш һәм иҗат юлын яктырткан экспозицияны асу тантанаһында шагыйрьнең якыннары, каләмдәш дуслары һәм уның иҗадын үз итүчеләр катнашты. Сафуан Әфтах улының әсәрләре әдәбият һөючеләргә яхшы таныш. Уның кистәләрсә шигырына йыр язылган. Улар рус, казак, украин, төркмән, немец һәм монгол телләренә тәрҗемә ителгән. Драма әсәрләре Башкорт дәүләт курсак театрында сәхнәләштерелә. Тап уның тәҗрибәле кулы астында яшьтәр каләм тибрәтә, башкорт әдәбиятына килә. Рәсәйнең ардаклы кешеләре исемлегенә ингән халык шагыйре бүген дә халкы хәтерендә. Бөтен язучыларыбыз үзләренең әсәрләре аша, уларның шигырьләре аша тарихты безгә калдыралар киләсе буынга. Моны бит шул әсәрләре аша үткәннәр менән бит инде танышабыз. Шулай уйлыйм, үтеп килгән буынга бүгенге күргәзмәле бик зур мәгълүмат бирер дип